Җәмәгать бүген 24 март ни өчен киләчәккә хатлар сериясеннән тапшыруны тагын яңартмакчы булам. Ни өчен дигәндә, менә бу көннәрне минем кулга менә бик матур, менә шушындый токарный станок дип әйтик инде, кыру станогы кулга керде. Вот. Бу кыру станогы бик матур итеп эшләнгән. Моның мөмкинлекләре дә күп. Вот. Моның белән төрле кыру эшләрен башкарып була. Монда центр бар, центрлар ике башлы. Ике башында ике төрле размер тишек формасында бер ясалган урын. Вот. Монда инде ике арага кирәкле материалны кыстырып, кирәкле валны ясап була. Нинди валлар дип уйлыйсыз? Валларны төрлечә. Төрле валлар. Алдан шушы станокның килеп чыгышы, бу станокның вазифалары, ничек итеп, нәрсә өчен киләнгән, нәрсә өчен бу подручниклары бар, бөтенесе бу подручниклар ни өчен әкрен сөйләрмен, узакка сузылса гафу итәрсез, ни өчен дигәндә, бер ярты сәгать сез бу теманы ачып бетереп булмас дим мин. Бу станок бик борынгы беренче станокларның берсе, беренче кыру станоклары, беренче токарный станокларның берсе дип әйтергә була. Вакытында менә мин сезгә ни өчен бу әле беренче дип әйтәсем килә. Менә хәзерге станокларда материалны цангага беркетәләр. Цанганы менә хәзер алып күрсәтәм. Мин сезгә менә бу цанга дип атала. Бу цанганы хәзерге станокларда сәгать ремонтлаучы, сәгать материаллары, ювелир материаллары ташый иткәндә бу цанга төрле размерга, менә монда язуы бар. Менә бу язуда күрергә була ничәнче размер, диаметр икәнен. Менә бу Лорах фирмасы эшләгән. Мин аны тиз генә лупа белән карап алам. Хәзер күз бик күреп бетермәсә дә, лупа файда нитә, булыша. Менә диаметры 1,6 дип язылган. 1,6. Менә бу диаметры күрсәтә 5,97, 6 мм-га кадәр дигән станокларда шушындый цангалар куеп хәзерге көндә эшлибез. Бу цангалар төрле размерда булырга тиеш. 0,5, 0,3, 0,4, 0,5, 0,6. Менә бусы инде 1,6 дип язылган. Алар төрле размерда, төрле ничек дип әйтим инде. Менә монысы 1,2. Алар бик күп төрле булырга тиеш. Кимендә бер 10-15 штук. Күбрәк булса тагы да яхшырак. Ни өчен дигәндә, бу цангаларга материалны кыстырасың, төрле юанлыктагы материалны кыстырасың. И аннан соң эшлисең кирәкле формадагы деталь. Вот. Обычно станоклар 6 мм-лы, 8 мм-лы, 10 мм-лы цангаларга көйләнгән. Бу инде күбрәк безнең тыйымлар, алар 8 мм-лы, Лорах 6 мм-лы бар станок. Минем үземдә дә берәү бар 10 мм-лы. Тело диләр инде, бу юанлыгы керә торган. Телосы зур булган сайын иченә кыса торган материалның размеры, юанлыгы тоже артканнан арта. Мәсәлән, 6 мм-лыга син 6 мм материал кыса алмыйсың бит. Күп дигәндә 3-4 мм-лыны кысасың. 8 мм-лы цангага кысып була 6-га кадәр, мәсәлән, 5-6-га кадәр. 10 мм-лы цангага кысып була материалны 7-8 мм-лысын. Менә шуның өчен ул бер караганда точность дип әйтик инде, эшләүне җиңеләйтә.
Хәзерге станоклар, безнең бүгенге хәзерге станокларга кадәр алда менә мондый станоклар килгән. Бу станоклар беренче этапта материалны ясый, икенче этапта цапфы машинада шушы материалның менә бу башын әйләндереп куйганда, бу башын ачып әйләндереп куйганда, менә монда күренә төрле диаметрдагы тоже тишекләр. Мәсәлән, ул 0,01дән 0,01дән дә түгел, 0,07-8дән башлана, и монда 1 миллиметрга кадәр диаметрдагы төрле тишектә калай. Бу калай ни өчен кирәк? Бу калай бу беренче токар кыру станогыннан алган материалны, мәсәлән, маятникның күчәрен башына цапфа ясаганда, цапфаның юанлыгын, озынлыгын формасына китерү өчен кирәк. Цапфа керә, бу яктан кыру өчен билгеле таш или алмазны тилләр белән специально кыра торган материал белән озынлыгын, юанлыгын килесең. Вот. Киләгәннән соң юанлыгын икенче башы инде әйләндереп куясың бу станокка. Икенче башы монда нәрсә дип әйтим икән? Монда полировать торган урыннары бар. Менә буның размерлары язылган, инде диаметрга кадәр полировать була, менә монда язылган. Мәсәлән, 0,1, 0,8, 0 и китә, 1,5, 1,8, шундый төрле размеры. Бу башында да шундый ук хәл. Бу тишекләрнең диаметры, размеры монда язылган. Вот. Ватылмасын өчен капкачы бар. Капкачын кигезеп сакларга була, менә шулай итеп. Вот. Бу инде коробкага куйганда. Вот. Так, бер китәбез. Монда билгеле әйтәсем килә, монда инде билгеле юанлыктагы тишектә менә шундый ук мондагы шикелле, бу кыру станогындагы шикелле нәрсә дип әйтим инде, күчәрнең ике башында ике төрле размер, төрле юанлыктагы сапфаларын тыгар өчен, трәп кысар өчен. Бусы ролик дип әйтик инде, бу маятникны кирәкле материалны әйләндерү өчен. Моны әйләндерү өчен элекке вакытта ук ата торган җәя бар бит, шул җәя формасындагы җип тартылган кәкре менә минем ул бар, мин аның белән эшләгәнем дә бар. Видеода әгәр дә кирәк булса карагыз, минем алдагы видеода ул эш төшерелгән. Менә шулай тискага кыстырылган, мин анда эшлим, полировка, шлифовка өчен именно шул җәя белән анда күрсәтелгән. Вот. Монда инде сүз башым бит бу станоклар турында. Бу станок, токарный станок, беренче этабын башкаргач, эшнең икенче этабын эшне бетерер өчен цапфа машина дигән бу машинага тыгып эшләнеп бетә. Хәзер карыйк. Менә монда бүгенге көндә бу токарный станокка иң кирәк әйберләрнең берсе менә монда бу капчыкта дип әйтим инде, пленкада саклана. Хәзер күрсәтим әле. Менә мәсәлән, вак-төяк, так, нәрсәгә салып күрсәтергә, таралып бетмәсен өчен. Менә монда салып күрсәтсәм күренә икән. Күренә, наверное. Менә монда күрсәтим әле. Вот. Менә монда заготовкаларда бар. Монысы инде двигатель белән әйләндерер өчен привод дип әйтик инде, пасек дип әйтик. Вот. Монысы заготовкаларны кысар өчен эшләнгән әйбер. Вот. Монда шушы пасекка, шушы колесикка дип әйтик инде, прижимной. Вот. Кертеп куела пасек, и двигатель әйләнеп торганда бу әйләнә, и материал әйләнә, менә шушындай заготовкалар ясала. Менә бу заготовкалар маятникның ось дип әйтәләр инде, күчәре.
Күчәрі, әлі башлары көрініп тұра мұның ішленіп бітмеген. Бұл башларын ішлеп бітірер үшін міне цап машинаға тығып кереден шлифовать керек и полировать керек. Материалны қысар үшін міне мындай вот колесик бар, втулка дебетик, втулканың гайкалар белән дүрт яктан материалны кысасың. Менә мындай варианты бар. Анда өч яктан кысарга көйләнгән вот материал керә. Билгеле бер юанлыкта эшләнер башлаганда материал менә 2 мм тирәсе. Күрәсез, менә иң юан җире 2 мм тирәсе. Моны кысар өчен именно менә шушындай колесик, шкиф дип әйтик, шкиф, урыслар әйтә шкиф ди. Бу безнең тәгәрмәч ниле, канавкалы тәгәрмәч. Материалны кыстырасың и шушы пасек белән әйләндерәсең материалны. Материалны әйләндергәндә икенче процесс башлана, кырырга кирәк. Кыру өчен безнең бу да инде тискига беркетелә моннан, менә бу урыннан. Вот. Әгәр дә кырганда билгеле бер якын арага китерәсең материалга, материалны кыра башлыйсың. Менә бу резец дип атала. Безнең резец. Резец, хәзер күчәм резецка. Вот. Резецлар безнең төрле. Менә монысы кисәр өчен эшләнгән резец. Бу башы кискәндә форма бирер өчен эшләнгән. Күренә микән, якынрак китерим микән? Вот. Сезгә или нәрдә итеп күрсәтеп алыйм микән? Хәзер. Менә бу резецның киселеше. Менә бу икенче башы. Отрезной дип урыслар әйтә. Вот. Кисәр өчен. Бу кичкенә инде резецлар. Алар уның формалары төрле булырга может. Вот. Самый универсальный резец менә бу. Менә бу резец күренәме, юкмы сезгә? Вот. Самый универсальный резец. Бу квадрат. Квадратның башы вот 45 градус дип әйтик инде, 45 градуска ташитилгән и постоянно ташитып, төзәтеп көйләп торасың. Икенче башы шушы резецның тоже отрезной дип көйләнгән. Вот, билгеле. Вот, өченче резец, монысында ике башында да отрезной көйләнгән. Вот, бу башы да отрезной көйләнгән. Вот. Сезгә күренәдер дип уйлыйм бу аркылы. Вот. Бу резецлар эшләгәндә бик җайлы, бик ипле резецлар. Но әмма каленный колесикларны, каленный валларны ташиттар өчен монда бит каленныйлар да бар. Аларны ташиттар өчен твердосплавный нәрсә кирәк дип әйтим инде, резецлар кирәк. Твердосплавный резецларны мин ясыйм үзем менә шушлай төрле вот твердосплавный материалдан. Алар минем күп төрле, менә аларны да якыннан күрсәтәм луп аркылы. Вот. Мәсәлән, мин башта күрсәткән резецлар шикелле формада, әмма булар бик точный, бик вак. Моның основаниесе 1 мм да кимдер, наверное. Кысатырган урыны 3:2. Аны инде мин менә шушындай держатель бар общий. Бу держательгә цанговый дип атала инде бу. Вот, цанговый держательгә кысып куябыз. Так. Куялы нишләп. Так, моннан итәргә кирәк. Вот, кысып куябыз и шушы подручник дигән җиргә куеп, матур гына итеп эшлибез, кырабыз кирәкле. Подручникны якынрак куярга кирәк, конечно. Монда менә булай. Менә спокойно эшлисең. Вот. Материалны кирәкле биеклеккә төшерергә, күтәрергә була. Вот. Бу станок, токарный станок, универсальный токарный станок дип атала инде. Но мондый резецлар, мәсәлән, бик күп булырга тиеш эшләгәндә. Каленный материал, каленный осларны
Дашиттер үшін бик үткен резис пышаклы резислар булырга тиеш мындай. Алар аккуратно эшләмәсәң сынып та китә. Шуның өчен мин сезгә кыскача обзор формасында байтак информация бирдем. Вот. Ну, күбрәк инде постоянно һәр вакыт көндә эшләгәндә бу әйберләрне тискига кысып, тискидан алып җөрмәс өчен кеше дип әйтәм инде мастерлар коробкага, обычный коробкага монда специально стойка беркетәләр. Специальный стойканың артына двигатель оборотларына регулировать өчен управление регулятор. Ну и блок питания 220 вольтка эшләнгән моторчик булса, сразу турыдан утка керә инде. Әгәр дә 12, 16, 15, 19 вольтка эшләүче, 9 вольтка эшләүче моторчиклар булса, алар аркага инде питание бирер өчен тагын бер блок питания дип әйтик инде, зарядное устройство обязательно кирәк була. Менә сезгә кыскача дип әйтим микән инде, матур гына әйтеп, шушы эш дип әйтергә эш түгел инде бу. Менә шушы станочекларны дип әйтик инде, кичкенә станочекларны. Вот. Куллану тәртибен аңлатып сөйләп бирде. Куллану, ничек кулланырга. Вот. Кирәк вакытта бу станочекларны, менә шундый коралларны, цапфы машина, токарный станочек, буларны кулланып, төрле вак сәгать күчәрләрен, балларын, төрле башка механизм, счетчикларга эшләп куярга була. Ике механизм бергә, мәсәлән, любой токарный станокны алыштыра. Бүгенге көндәге яңа токарный станокны алыштыра. Бу шундый бүгенге көндә кирәкле һәм бик сирәк станочек дип әйтик инде. Нигә дисәң, булар хәзер сатуда юк. Буларны инде табу өчен бик озак эзләргә кирәк. Булар редкий сохранность. Вот. Резисларда бу резислар бик сирәк очрый, буларда кыйммәт әйбер. Вот. Әле ул резисларны төзәтер өчен менә шушындый ташлар да кирәк була. Вот. Монда алмазный брусоклар кирәк була. Вот. Шундай материаллар. Ну, надфильләр турында әйттем инде, менә алмазный надфиль, мелкозернистый алмазный надфиль тоже бик булыша эшләгәндә. Алар бик күп төрле, бик күп алар турында тагын бер тукталып сөйләрбез. Вот, бүгенге көнне куллана торган менә резисларның мондыйлары да бар. Бусы да шушы резис, ну, менә бу трубага беркетелгән. Монда твердосплавный резис. Күренәдер дип уйлыйм, монда менә твердосплавный резис. Вот, монда беркетеп куелган. Бу инде эрерәк әйберләрне эшләгәндә баштагы эшләрне эшләгәндә, жуан материалны таш иткәндә бик уңайлы, бик кирәкле кыргыч резец. Тагын нәрсә, ну тагын инде гел әкрен генә эшләгән сайын, эшне алып барган сайын мин сөйли торырмын, аңлата торырмын. Һәм инде кызыксынган кешеләргә дип инде безнең киләчәк буын татар йөрәкле, татар җанлы, татар кешеләренә мин әкрен генә ярдәм итәрмен, аңлатырмын, сөйләрмен. Шушы вәкил бабай сөйләгән дип искә алырлар. Менә мәсәлән, мин фән министрлыгында да эшләмим.
Til ministrliğinde de işlemeyim. Şulay da özümüzün til için bir şulam, özümüzün halk için bir şulam, özümüzün gelecek için bir şulam. Mesela men alifbani tuttum da bugün bir kişi bilen de kengäşmişe alıştırdım, yaңarttım. Benim yaڭa alifba, yaڭa alfavit diп әйтегенде, yaڭa yazу кертү турындагы yazmam YouTube'da basılıp çıktı. Gerek kişi kızıksın Allah. Neyse, вот. Eğer de ministerstoda işlemişse de şunday zor iş işley alam iken Tatar halkına alfavit, alifbani alıştırу derecesinde bilimim var iken niye onu söylemezken, niye anlatmazka? Endi bugün sizge sizlerge tilegen evrinin tübülüşün Takarny kırığı stanogı durumda söyledim. Vaqtiyek türlü kurallar kol astında bolganamızın күрсәтәм ашым. Biz indi saat remontlaganda kerakli birler. Менә монысы indi кичкенә patron дип әйтегенде. Patron, монда клублар, монда türlü цанговый зажимнар бар кичкенә. Күрәсез, монысы да цанговый 4 яклы. Bu indi кичкенә сверларны кысып, кул белән ничек дип әйтим инде, тишәргә мөмкинлек бирә торган әйбер. Цанганы аерым күрсәтәсем килә, төрлечә була. Цангы менә клубларга кыса торган цангыларның тоже берсенең диаметры кичерәк, берсенеке зуррак. Вот. Төрлесенең төрлечә. Булар клубның içine керек вакытта куела, алыштырып куела дип әйтәм инде. Менә аның чыгарып тормыйм. Менә клуб башын сүтәсең шулай. Мондагы клубы ярамаса размеры, икенчесен зуррагын тыгасың. Аның урыны менә шулай. Ней? Монысы кирмәде әле. Монысы кирмәде әле. Так. Күрәсезме? Монысыга моңа ярый торган булып чыкмады. Менә алар әле үз ниләре бар, үз хикмәте бар һәрберсе. Монда төбендә квадраты бар икән. Күрәсезме? Әйләнеп җөрмәскә моның квадраты бар. Мотор гына әйтеп киреп утыра. Клуб. Клубның төрлесе бар. Монысының төбендә квадраты бар. Менә монысын алып карыйк әле. Менә монысының төбендә квадраты бармы, юкмы? Монысыныкында юк. Монысына значит буларында тыгып була. Менә монысы алыштырып куела. Бер дигән клуб белән эшләргә була. Кирәк булса монда сверлок тыгасың, кирәк булса дверка, кирәк булса любой материалны, любой энәне тыгып бекитеп куеп эшләп була. Менә монда тыгып куям. Билгеле бер вакытта элеккеге микрометрлар, электронный микрометрлар, штангель циркульлар булмаган вакытта сапфаны ничек үлчәгәннәр. Менә шундый шкалалы линейка булган. Линейка. Кирәк икән син шушы линейкага сапфаны үлчәргә кирәк булганда, менә монда бу башында ярыгы зуррак, бу башында кичерәк. Билгеле бер диаметрдагы прутикны китереп, шулай китерәсең, карыйсың, яның диаметрын күрәсең. Мәсәлән, монда шушы расстояниегә килгән икән, монда инде күренеп тора. Менә монда 34 дип язылган. Монда 40. 34 белән 40 арасы күпме була инде безнең? Ну, пускай булса инде 34 ярым. 34 ярым. 0,34 ярым бу микрон белән эшләнә. Бу инде 1 миллиметрның яртысыннан әзрәк дигән сүз. Бу линейка белән без, мәсәлән, монда менә 9-ны күрсәткән, монда 12, монда 9, моннан аскарак инде, значит, 7-8. 0,7-0,8 миллиметр була инде бу. 80 микрон. Микронга күчерсәң. Шушындай линейка. Бәлкем тагын бер кол астында булган әйберләрне әкрен генә күрсәтеп, видеолар ясармын. Исән-сау яшәгез.
Киләчәктә үзебезнең культураны, телне сакларга кирәк. Бергә эшләгәндә бөтен эш җиңелрәк бара. Сау булыгыз.